Сәлем, нәни достарым. Мен сезне күрергә бик шатмын. Әйтегез әле, сезнең йоклыйсыгыз киләме? Миңа калса юктыр. Чөнки без төнлә йоклыйбыз. Кай вакыт көндез дә 1-2 сәгать йоклап алабыз. Тик киресенчә, көне буе йоклый торган һәм төнлә ауга чыгучы, һәркем ишетерлек итеп «Ху-ху» дип кычкыручы кош та бар. Нинди кош соң ул дисезме? Хәзер сөйлим. Тик башта достым әзерләник. Бүген безгә күп ачык шәмәхә төсле зәңгәр, кызгылт сары, ак, сары һәм бераз гына кара пластилин кирәк булачак. Шулай ук пластик стек, ягъни пластилинны кисү өчен кулланыла торган җайланма белән очлы агач таякчык турында да онытмыйбыз. Хәзер достым төн җитте. Димәк тиздән без ясаячак ябалак та уяна. Берәр кош белән дуслашасың киләме? Алайса сиңа бу пластилин маҗарабыз ошаячак. Төнлә псиләр соры кебек, тышканнар күренмиләр дә, ябалаклар шәмәхәмени? Әйе, достым, дөрес ишеттең. Тизрәк шәмәхә пластилинны ал да, минем арттан кабатла. Бу юлы бик күп булган пластилинны бүлмичә кулланачакбыз. Әйе, аны кисәкләргә бүләргә кирәкми. Игътибар белән карале, достым. Син дә минем кебек үк менә шушындый озынча түгәрәк тәгәрәт, шуннан соң бармакларың белән 2-3 колак яса һәм детальның өстеген шомартып чык. Нәтиҗәдә колаклы шарчык килеп чыга. Кәгазь битен ябыштырдык. Менә шулай, достым. Әйдә кошчыгыбызга үзенчәлекле исем уйлап табабыз. Минем достымның исеме Уху булыр. Ошыймы сиңа? Миңа да. Аннары ак пластилинны 2-гә бүләбез дә 2 шарчык тәгәрәтәбез. Ябалакларның күзләре гомумән хәрәкәтләнми. Тик бу аларга комачау итми. Чөнки бу кошларның муеннары бик үзенчәлекле. Күз алдыңа гына китер, достым. Ябалак башын 270 градуска борала икән. Әйе, бүгенге кунагыбыз һәркемне шаккаттыра ала. Шулай итеп мин һәрбер шарчыкны киң яссы түгәрәккә әйләндердем һәм ябалакның гәүдәсенең өске өлешенә ябыштырдым. Дәвам итәбез, достым. Хәзер сары пластилинны 2-гә бүл дә, ул кисәкләрдән шарчыклар яса. Минем арттан кабатла. Шарчыклар ясаган арада мине тыңла. Ябалакның 3 пар күз кабагы була икән. Беренчесе күзләрне йому өчен, икенчесе күзләрне саклау өчен, өченчесе йоклаганда кирәк. Бик уңайлы икән. Һәм сары шарчыкны бармакларың белән ясый ит тә, ак түгәрәкләр уртасына ябыштыр. Бик тиз ясыйбыз бүген, шулай бит? Менә, булды. Хәзер зәңгәр пластилинны ал. Бер кисәк айырып ал, аны 2-гә бүл дә, бармакларың белән шарчыклар тәгәрәт. Бармакларың хәрәкәтләнсен. Аннары алардан буйчыклар ясыйбыз. Аларны озынрак итәргә тырыш. Достыбызның күзләре зур бит. Димәк, кашлары да туры килергә тиеш. Менә шулай. Булды, хәзер инде күз өстенә ябыштыр. Бер башын өскә каратып куй. Афәрин. Аннары икенче кашын беркет. Достым, син ябалакның күп кенә илләрдә акыллылык символы булганын белә идеңме? Шуңа күрә, әгәр дә берәр кешене ябалак дип атасаң, син аңа мактау сүз әйткән булып чыгасың. Шулай ук йокларга кич белән соң гына ятучыларны да һәм иртән озаграк йокларга ятучыларны да ябалак дип атыйлар. Булды, безнең кашларыбыз әзер. Хәзер калган зәңгәр пластилинны 2-гә бүләбез, башта шарчык тәгәрәтәбез, аннары аны канатка әйләндерәбез. Бу деталь яссы тамчыга охшаган. Ягъни, бер башы түгәрәк, икенчесе очлы булырга тиеш. Аннары бу канатны гәүдәгә ябыштырабыз. Ябалакның кычканы, үзенчәлекле каурыйлары, көчле канатлары аркасында гомумән ишетелми. Бу сәләт әлеге кошларга төнге ау вакытында бик ярдәм итә. Шуннан соң, нәкъ шулай ук итеп икенче канатны ясыйк. Канат белән гәүдә тоташкан урынны тигезләп куярга да онытма. Сыныбыз пөхтә һәм матур булсын. Менә. Бик матур килеп чыга. Кызгылт сары пластилинны 2-гә бүләбез. Бер кисәктән башта шарчык тәгәрәтәбез, аннары шуннан 4 тигез яклы деталь ромб ясыйбыз. Бу ромб томшык булачак. Аны без нәкъ күзләр арасына беркетәчәкбез. Менә шулай. Бик матур килеп чыга.
Булды. Аннары кызгылт сары пластилиннан 3 шаршык тәгәрәт тә аларны читкә куеп тор. Шуннан тагын 3 кечкенә шаршык яса. Һәрберсен бармакларың белән кишергә әйләндер. Менә шулай шаршыкларыбыз әзер. 1, 2, 3. Хәзер тагын. Өченчесен кишергә әйләндерәбез. Бу 6 кишер безгә ни өчен дисеңме? Син аларны 3-3 итеп тар башлары белән тоташтырып кара әле. Ягез, дусларым, җитешәсезме? Нәтиҗәдә нәрсә килеп чыгар икән безнең? Әйе, дустым, сыныбызның кызгылт сары тәпиләре килеп чыгачак. Менә шулай тоташтырабыз. Ябалаклар тәпиләре белән тычкан һәм башка җәнлекләрне тота. Хәтта судагы балыкларны да эләктерә алалар икән. Шәп, шулай бит, дустым. Хәзер коралларыңны ал, очлы таякчык белән гәүдә астына тишекләр яса да, шунда тәпиләрне беркет. Башта берсен, аннары икенчесен. Бик матур булды. Хәзер инде күзләрен ясыйк. Аның өчен безгә кара пластилин кирәк булачак. 2 кечкенә генә шаршык тәгәрәт, очлы таякчык белән тишекләр яса һәм әлеге шаршыкларны шунда беркет. Менә шулай булды. Тукта, дустым, таякчыкны алып куярга ашыкма. Томшыгында борын тишекләрен ясыйк. Менә шулай иттереп, хәзер стекны алабыз. Аның очлы башы белән каш, канат, тәпи, койрыкларына һәм гәүдәсенә сызыклар ясыйбыз. Бик матур килеп чыга. Ура! Бу сыныбыз искиткеч матур килеп чыкты, иҗади дустым. Бу чын ябалакка охшаган. Ә мин әлегә сезнең белән сау булашам. Шаян пластилинны карамый калмагыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш, дустым.